Моторлык эзләп йөрим. Китап радиосы әнә шул исемдә Татарстан районнарында әдәби музыкаль кичәләр оештыра. Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне Айзилә Батырхановага тапшырам. Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студия кунаклары Китап ФМ радиосы баш мөхәррире Алмаз Миргаязов һәм радионың башкарма продюсеры Лилия Кадырова. Исәмсез хөрмәтле кунаклар, хош килдегез. Хәерле иртә, хәерле көн, хөрмәтле Айзилә, хөрмәтле телевизор караучы дуслар. Уңышлы көннәр булсын, кыяшлы көннәр булсын. Мин моторлык эзлим дигән проект башлап җибәрдегез, автотур дип әйтергә кирәк моны. Әлеге проектның максаты нәрсәдә? Шул турыда тулырак сөйләп китегезче. Дөресен әйткәндә, башлап җибәрү дип әйтү дөрес түгелдер дә бәлки, чөнки бу мин моторлык эзләп йөрим дигән автотурны без узган ел башлап җибәргән идек. Аның беренче концерты булды Казанда Кариев театрында. Бик уңышлы узганлыктан без әлеге чараны Татарстанның һәм Башкортстанның берничә районында күрсәтеп кайтырга булдык. Һәм инде шул максат белән узган елны Октябрь районында ялгышмасам чыгып киттек. Татарстанның Мамадыш, Минзәлә, Актаныш районнарын узып, Башкортстан чиген теге чыгып, инде Илеш районы, Чакмагыш районы һәм башка Уфаның үзендә Нур театры янында зур урам концерты куеп, Уфада яшәүче милләттәшләребез белән туган телне җырлап урап кайткан идек. Һәм инде бу елда әлеге күркәм традицияне без дәвам итәргә булдык. Һәм инде бу ел без Татарстан белән генә әлегә шикләнәбез. Һәм инде бер проект бар, анысы инде Чуашстан һәм Мари иленә без шулай ук чыгарга уйлыйбыз. Анысы инде бөтен дөнья татар конгрессы белән. Ә инде менә үзебез Китап радиосы гына оештырган чара белән без булачакбыз Татарстанның 14 районында һәм Казанда шулай ук август азагы, сентябрь башында булачак шулай ук 3-4 концерт инде Казанның үзәк паркларында дип торабыз. Исеме бик матур, мин моторлык эзләп йөрим. Ничек соң, уңышлымы? Моторлык эзләү ничегрәк бара? Гомумән узган елны да инде бу елны да без менә Кукмара белән Орча якларына барып кайттык. Моторлыкны эзләп табып булды дип әйтсәм дөрес булыр, чөнки бик матур итеп каршы алалар. Шулай ук инде анда яшәгән артистлар, җырчылар, биючеләр, ансамбльләр безнең белән бергә чыгыш ясыйлар, шигырьләрен укыйлар безгә ияреп. Шуңа күрә миңа калса бу проект бик уңышлы бара әлегә. Шигырь сайлаганда нәрсәгә күбрәк игътибар итәсез? Классик әдәбиятыбызгамы яисә инде хәзерге заман әдәбиятына йогынты ясыйсызмы? Хәзерге заман әдәбиятына дисәм дөресрәк булыр. Без аны актуаль дип атыйбыз. Бүгенге көндә актуаль булган әдәби әсәрләр безнең гомумән Китап радиосының концепциясенә корылган. Инде әлбәттә без берничек тә классик әсәрләрне һәм классик язучыларыбызны урап уза алмыйбыз. Амирхан Ники, Галимҗан Ибраһимов, Гомер Бәширов һәм башкалар без аларның барысын да күрсәтәбез радиобызда. Ләкин иң басым ясаганы бүгенге көндә тамашачыны җәлеп итә торган өлешендә без куябыз бүгенге көндә актуаль булган хикәяләр, повестьлар һәм шигырьләрне. Һәм ничек соң, кайтаваз бармы? Менә сезнең бит инде максатыгыз татар яшьләренә нәкъ менә шушы китап укуга мәхәббәт уяту, әйме аларда менә шушы татар әдәбиятына тартылуны уяту. Ничегрәк, кайтаваз бармы? Кайтаваз бар миңа калса. Китап радиосында яңгыраган шигырьләрне кешеләр бик үмиткә китеп тыңлый һәм анда 16 яшьтән алып булырга мөмкин 35 яшьлек апа-абыйлар даим язалар, әйтәләр, үзләренең фикерләрен белдерәләр һәм шигырьгә тартылу 100% бара. Гомумән Китап радиосы ул мультимедияле платформада корылган. Ягъни мәсәлән без шикләмибез Казандагы FM ишлек белән генә һәм шикләмибез без Google Play'дә һәм App Store'дагы мобиль кушымталар белән генә дә без тамашачы белән әңгәмә корабыз социаль челтәрләрдә. Безнең гомумән радиода, радио эфирында гади кеше килеп үзенең шигырен яисә автор шигырен сөйләп китә ала. Әгәр дә ул эфирга куелды икән, әгәр дә ул заук ягыннан һәм сыйфат ягыннан югары икән, без кешесенә, йөзенә карамыйча, бездә бик күп җырчылар килеп яздыралар, күргәннәре бардыр тамашачыларның. Шул Гөлсия Бадретдинова, шул Зарина Хасаншина, шул Эльвина, Гөлнас Сафарова, Зөлфия Зинуров, Фабрих Хабриев, алар үзләре инициатива белдереп киләләр һәм инде яздырып китим әле сездә бер генә булса да шигырь дип килеп яздырып китәләр. Һәм инде ул шушы шигырьләрне без эшкәртеп эфирга куйганнан соң һәм инде социаль челтәрләргә куйганнан соң халык бик күпләп яратып караганлыгын белдергәннән соң инде алар үзләренә күңелле, безгә дә рәхәт. 14 районда концерт узачак дип әйттегез. Сез әлегә билгесез
күңелсез дип әйттегез. Менә безнең тамашачыларыбыз сезгә шалтыратып әйтә аламы? Менә безнең районга да кайтып, шушындай әдәби музыкаль чара оештырыгыз әле дип. Дөресен әйткәндә, без быелгы концепцияны корырга, быелгы автомарафон концепциясын корырга булдык, сораулар буенча. Бүген иртәгә инде реклама кампаниясе башланачак һәм безнең шушы реклама продуктларын ишеткән, күргән, укыган һәр кеше безне үзенә чакыра. Ягъни, мәсәлән, әгәр дә без кая күбрәк чакыралар, без шунда барачакбыз. Кайсы районга, авылмы ул, районмы ул, шәһәрме ул, менә кайда безгә килегез дип, кулы җыеп каршы алырга әзерләр, без шунда барга ризабыз. Һәм инде теге бүгенге көндә графикның тәгаен әзер булмавы да шуның белән бәйле. Без җәй дәвамында барачак урыннарыбызны 2-3 атна кала килеп, инде игъланнар урнаштырып, анонслап, җигреп барырбыз безне көткән урыннарга. Хәерле юллар сезгә, автотур уңышлы булсын. Һәм инде барлык тамашачыларыбызны әлеге матур әдәби музыкаль кичәдә матурлык эзләп йөрим дигән кичәдә көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә, исән сау булыгыз.